Vertышев ismindagi komanda. Selam dostlar. Selam selam. Это Юлайыр районынан Картышевсіндегі бен команда сәлемлейік. Твердыш филайырға неге талаусы, әбед оны артабан төдөсілер. Я Худай, Фидан, қалай хемеріп кеткені? Лига хеңе келішкен түгелі? Fidan дейді, журиларды қарап, Азат, Айдар, Раминдей кішілер. Әніндей. Силдәһен. Нима тик тораһың? Юлны берәлмә белән. Әзерләнем. Район администрациясында булган хәл. Илгиз Ерманович, һеҙгә инергә мөмкинме? Юк, был бит мәдрәс. Кызлар бәләсендә не эшләйгез ул? Кызларыгыз юк икән, бәлки берәй юллы ямақтарыгыз бардыр. О, Рәсәйдә мусор реформаға бара. Аста, это үз заманы юк бит әле. Минем дә яңалык. Елларга хөкүмәт башка ярдәм итмәй. Ниндәй яңалык? Әйдә танышып бетәйек. Айнур, ул буласак депутат. Кайдан белдең? Сафагында. Депутатлыкты корһакман үрсәй башлаһаң, бына инде ул депутаттың депутаты. Бұл Янбикә, қайда минең Янбирдем буйдаклар проектының авторы. Абыл Фатима. Фатима Елайыр районы хакимияте башлыгының, урынбасарының, серкетибенең, водителенең, күршеһенең кайынбикәһе. Чоком что ли? Әйдә, курстан кызгансы башлайык. Күз алдыгызга килтерегез. Төкүл бер авылда бер генә магазин. Вот тауық бар. Үҙеңде бел. Күҙ алдына килтерегеҙ. Яндексида ауылдарға барып кеткән. Һаумыһығыҙ? Калмады. 20 йортмы? 20 йорт? О. Мостай Кәримуровмы? Мусей Кәримуровмы? О. Аралбаймы? Әйе. Димәк мин бөргәндә? Юк. Һеҙ Елайырҙа. Дубльгиз, качай дубльгиз. Адашмы?